бәғірләр қайтарып болмай узған вақытна кім генә әйтер икән хақлықны яшәү бәхет килдек без җиргә уфтанып яшәү нигә соң нигә яшик сөенеп туган һәр көнгә телик бәхетне телик һәр көнгә яшәү бәхет килдек без җиргә уфтанып яшәү нигә соң нигә яшик сөенеп туган һәр көнгә телик бәхетне телик һәр көнгә гомер бирелә бары бер генә яшәгән саен кадере беленә бу картаюны уйлагансың кем җавап табылмый бит аңа беркем яшәү бәхет килдек без җиргә уфтанып яшәү нигә соң нигә яшик сөенеп туган һәр көнгә телик бәхетне телик һәр көнгә яшәү бәхет килдек без җиргә уфтанып яшәү нигә соң нигә яшик сөенеп туган һәр көнгә телик бәхетне телик һәр көнгә Һәрбер көнебез булсын бер бәйрәм изгелек эшләп яшәргә өйрән зарланмыйк әле язмышка сылтап яшик без яшикче җырлап яшәү